Хәерле иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең программада. Елның иң зур җыены укытучылар алдына нинди яңа бурычлар куела? Татарстан мәктәпләрен яңа уку елында нинди үзгәрешләр көтә? Мөселман яшьләре ни диләр? Казанда Бөтен Россия мөселман яшьләренең чираттагы форум ачылды. Нәселдән килгән һөнәр. Саба районы умартачылары катлаулы җәйдә дә балсыз калмауның җаен тапканнар. Укытучы һөнәренең югары статусын хупларга һәм кадрлар әзерләүгә аерым игътибар бирергә. Әнә шундый бурычны Казанда үткән август киңәшмәсенең пленар утырышында Татарстан рәисе мөгаллимнәргә йөкләде. Мәгариф өлкәсендә ел сайын үткәрелә торган иң төп вакыйгаларның берсе педагогик хезмәткәрләр катнашында узган август киңәшмәсенең пленар утырышы. Биредә еллык эшкә йомгак ясала, киләсе уку елына бурычлар куела. Быел Казанның Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркында үткән пленар утырышта Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов, Мәскәү мэрының социаль үсеш мәсьәләләре буенча урынбасары Анастасия Ракова, Россия Дәүләт Думасы һәм Татарстан Дәүләт Советы депутатлары, югары уку йортлары ректорлары, укытучылар катнашты. Киңәшмәдә катнашучыларны Россия Федерациясе мәгариф министры Сергей Кравцов видео элемтә аша сәламләде. Вместе мы поступательно решаем все поставленные задачи. Высокий результат достигается исключительно командными усилиями. Яңа уку елына санаулы көннәр калып бара. Мәгариф өлкәсе алдына яңа бурычлар куела. Төп бурычларның берсе укучыларны шушы илнең гражданнары, ватанпәрвәрләр итеп тәрбияләү. Шуңа бәйле рәвештә ил күләмендә 1 сентябрьдән яңа үзгәрешләр көтелә. Алар яңа федераль дәрәҗәдәге бердәм дәреслекләргә кагыла. Анда махсус хәрби операциягә аерым бүлекләр багышлана. Шулай ук ватанпәрвәрлек тәрбияләү буенча да бердәм программа эшләнә. 1 сентябрьдән ул да үз көченә керер дип планлаштырыла. Һәм әлбәттә 6 сыйныфтан 11 сыйныф укучылары өчен әзерләгән һөнәри юнәлеш дәресләре. Ул бөтен төбәкләрдә, шул исәптән Татарстанда да пәнҗешәмбе көннәрендә укытыла. 2023 ел йомгаклары буенча республикада 199 укучы 100 балл җыйган һәм 250дән артык олимпиада җиңүчеләре булды. Әлеге һәм башка фактлар турында республика мәгариф министры үзенең чыгышында сөйләде. Безнең иң яхшы методист гранты сакланды һәм безнең яңа укытучыбыз гранты яңартылды. Шунысын да әйтергә кирәк. Республика җитәкчелегенең методик хезмәткә бу ярдәме Россия мәгариф министрлыгы тарафыннан башка төбәкләргә үрнәк итеп китерелә. Әти-әниләребез мәктәп тормышында актив катнаша. Мәктәп җитәкчелеге белән берлектә алар тәрбия программаларын эшләү һәм кайнар аш белән тәэмин итү кебек мәсьәләләрне контрольдә тоталар. Шулай ук министр мәгариф өлкәсендәге проблемаларга да тукталды. Бу замана шартларында укучының белем сыйфатын арттыру, укытучы кадрларын әзерләү, яңа балалар бакчалары һәм мәктәпләр төзү, кәгазь эшләрен киметү зарурлыгы турында да искәртте. Быел Россиядә остаз һәм педагог елы. Укытучы шәхесенә аерым игътибар бирелергә тиеш. Татарстан рәисе моны аеруча билгеләп үтте һәм үз һөнәрләрендә иң яхшыларына бүләкләр тапшырды. Статус, авторитет учителя – это очень важен. Вот наши конкурсы по лучший учитель, также надо это обратить внимание на профподготовку для профессиональных наших ресурсных центров. Также нельзя забывать о преподавателях наших вузов. Утырышта катнашучылар күргәзмә белән дә танышты. Биредә республикабыз районнарының мәгариф учаклары үзләренең кул эшләнмәләре белән укучылар тарафыннан ясалган иҗади эшләре белән дә таныштырды. Тәрбиячеләр үзләре кулдан эшләнгән методик әсбаплар кушаклы ярдәмендә балаларны Идел буе халыкларының мәдәнияте, гореф-гадәтләре, яллары белән таныштыралар. Татар милли гореф-гадәтләренә, киемнәренә, бизәкләренә өйрәнәбез, аларны ясыйбыз, рәсемнәрне ясыйбыз, эскизлар ясыйбыз. Шуннан соң шуларны өйрәнгәч кенә инде без дәвам итәбез эшне кызыл балчыкта.
Шунсы да игътибарга лайык. Хәзерге вакытта республикада балалар бакчалары һәм мәктәпләр төзелеше дәвам итә. Быел 1 сентябрьдән 11 яңа мәктәп ачыла. Алар 9,5 укучыга исәпләнгән. 300-дән артык балалар бакчасы төзелгән. Ул гына да түгел. Мәскәү белән Татарстан арасында килешүгә кул куелды һәм аның нигезендә бердәм цифрлы мәгариф системасы төзелә. Ул әти-әниләргә, укучыларга һәм укытучыларга зур ярдәм була. Әлеге бердәм системаны республикабыз мәктәпләренә ел дәвамында акрынлап кертә башлыйлар. Шулпан Амири, Диана Тасаева, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов мәгариф бүлекләренә яңа автомобиль ачкычларын тапшырды. Бәйрәм чарасы Дәүләт Советы бинасы янында узды. Мәйданда 49 яңа автомобиль сафка басты. 45 районнарга китә, 4-се Казан өчен бүлеп бирелгән. Машина моделе үзебезнең Lada Vesta. Татарстан рәисе республиканың район башлыкларына һәм мәгариф бүлекләре мөдирләренә мактаулы хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде һәм мәгариф өлкәсе безнең киләчәк булуын ассызыклады. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәт сүзләре. Игелекле булсын, машиналарда сакланып йөрегез. Эшләрегез уң булсын, республика гөрләп торсын. Уңышлар сезгә. Поздравляю с началом нового учебного года. Яңа уку елы белән котлыйм барыгызны. Мәктәпләрдә капиталь ремонтлар үтә, уңай шартлар тудырыла. Дәреслекләр белән тәэмин итү, укытучыларга шәхси ноутбуклар бирү эшебездә зур нәтиҗәләргә ирешергә мөмкинчелек бирә. Ә бүген исә укытучылар һәм остазлар елы уңаеннан мондый зур бүләгегез өчен барлык коллегаларым исеменнән сезгә зур рәхмәтләремне җиткерәм. Татарстанда иң сыйфатлы майны 72,5% майлылыкта булганын атадылар. Дегустация чарасында май җитештерүчеләр үзләре дә бар иде. Тулырак итеп хәбәрчебез язмасында. Майны авыз итү яшерен грифы астында уздырыла. Залга авыз итәр өчен 72% майлыктагы ак май кертеләр. Татарстанда һәм башка төбәкләрдә җитештерелгән 15 төрдәге май җыеп алынды. Авыз итүчеләр майның атамасын да, җитештерүченен дә белмиләр. Майны ашап карагач, бар әйбер ачыкланды. Кайсы майны өстәлгә куярга кирәк, ә ниндиен ыргытырга. Чыннан да, алдаган җитештерүчеләр бар. Майларның кайберләре бик яхшы, тәмле. Бу безнең Татарстанныкы дип өметләнәм. Майның бөтен үрнәкләре дә ошап бетмәде. Кайберәүләр 0 балл алды. Экспертлар ясалма тәмләткеч исен туеп алды һәм майдан шикләнделәр. Печально, конечно, что... Безнең кибетләрдә мондый җитештерүчеләр булуы бик тә кызганыч. Кулланучылар майның төсен яхшы күрә, ә өйгә кайткач, аның сыйфаты тиешле түгел икәне ачыклана. Дәүләт алкоголь инспекциясендә майны май дип атап булмый икәнлеген беләләр. Лаборатор тикшеренүләр күрсәткәнчә, кибетләрдә сатып алучыларны алдыйлар. Майның сыйфаты булырга тиеш ул пластичный, тиз эри торган. Ул хәтта менә ярты сәгать тора, или менә кибеттә йөрисез, әйме? Әгәр дә 30 секундлап менә кулда тотсагыз, ул уже йомшара башлый. Бу чын май, потому что аның шундый сыйфаты. Авыз итү нәтиҗәләре буенча 10 җитештерүчене иң яхшылар дип таныдылар. Беренче урында Азбука сыры сәүдә маркасы, икенче урында Вамин. Бик мөһим сыер исемлекне йомгаклый. 5 завод кисәтүләр алды. Әлеге җитештерүчеләр исемлеген Роспотребнадзор хезмәткәрләре товар сатып алган сәүдә шелтәрләренә дә җиткерәчәкләр. Барлык нәтиҗәләр Дәүләт алкоголь инспекциясе сайтында бастырылган. Искәндәр Гамалдинов, Алмаз Хакимов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Алдагы берничә минутта авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмәтдинова. Быел һава шартлары игенчеләребезгә рекордлы уңыш җыеп алырга ирек бирмәсә дә, урып җыю эшләрен тиз арада тәмамларга кымаучауламады. Кырларда хезмәт куючы механизаторлар арасында хезмәт кешесен данлыйбыз 15-нче республика яшь комбайнчылар конкурсының финалистлары да бар. Әлеге бәйге безнең телерадиокомпания, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан дәүләт аграр университеты ярдәмендә үткәрелә. Татарстан игенчеләре урып җыюны дәвам итә. 1 гектардан уртача 28 центнер уңыш чыга. Әлегә 400 мең гектарга якын бөртеклеләр суктырылган.
Баулы районының механизаторларына 27 000 гектар жер суқтырырға керек. Оңышы яқшы болсын үшін бұл береді мақсус ошламаларны да фән қошқанша қоланғандар. Гектарға яқын жерде алынған, олар арасында күзгі бұдай, бұршақ 200 гектар, тірлікке азық жетіштіру бойынша проблемалар болмас деп ойлаймын. Çünkü біздің бүгінгі сөкінде 20-25 центнер кормовых единиц азық біремнеге дивизин татарша әзірленген. Тағын біздің салам бар бітәлі, кукуруза, судан өләні. Мен думаю, 35-37 азық біремнегіне жеткербіз деп ойлаймын. Береде қырау түші сәбәплі қой бір культураларны икенші қуат шешкенлер. Игеншілер бұлдыра олғанша тырышқан. Әлігі район ошлық сұқтыру бойынша алдыңғылар соқфында болмаса да, игеншілер ұрып жеу нәтижесінен зарланмай. Қызыл Йор құшалығында орпа, бұдай һәм бошқа культураларны жиялар. Механизатор Олмасынға Толин ұрып жеудан қанағат. Бұлғанына шүкір етәбізде олмаз. Погода нормально пока стоит. 20 центнер выходит с гектара. Так-то все нормально. Бүгінгі күнде ылысы да, кішісі де қырда қызмет қоя. Шундайларының бірсі Әмир Хоши Ахметов. Аңа не бары 14 еш. Шуңа да қорамастан ұрып жеу ішінде бек тілеп қатнаша. Смотришь, как работается, интересно. В принципе, работа хорошая, мне нравится. Мислим районында заманша техника жетіштіру заводы оңышлы ішләп келе. Урып жеу ішлері білен біреттен кізгі шешуге де әзірлік башланды. Қошалықлар шетел техникасынан баш тартып, Татарстанда жетіштірген тракторларны ішке жеге. Мислим районы әлігі завод білен дон тұта. 8 цехта түрлі детальлар жетіштірілі. Ішні роботлар башқара. 18 ел элек түшірілген кадрлар. Банкрот шырынан соң Илгиз Исламов техникаға екінші сулыш бере. Ең мұхиме, болған техниканы ремонтлау һәм яңасына кредит алу. В этом году мы собираемся где-то вкладывать в наше хозяйство порядка 20 миллионов рублей. Это кредиты, долгосрочные кредиты. 20 ел ішінде береді барысы да өзгерген. Қазіргі уақытта заводта тракторлар, дискокультиваторлар жетіштірілі. Бик көбай бірін өзімізде ясай башладық. Шетелден ала тұрғанлардың біздің бір-екі генә позиция қалды. Қазір біз енді оларға да әзір сатмай башласалар, біз шолық күнді уже өзімізде шығара башлай алабыз. Ел сайын біз енді традиционны 3-4 яңа түр техника ясайбыз. Міне бұл елда біз 2 түрлі европейский стандарт бойынша 2 түрлі пассивный комплекс ясадық. Бик яратып алалар. Мислим егітлері бүгін дүния көлемінде жетіштірілген техникаға олмаш ішләп яталар. Шунсында сызықлай өтірге керек. Мислим районында шундай завод бұлдыру Татарстан үшін зор қозаныш. Әгер мұңаршы әлігі детальларны урынларында һәр кім өз қолдары білән ясап иза шеккен болса, бүгін конвейердан аңа бірнеше түрлісі 1 минут ішінде шыға. Тарихқа еленіп қайтсақ, 1961 елда әлігі станокны Мислим районының баш инженері шәхсән өзі ішләтіп жіберген. Бүгінгі күнде детальлар 4 жайланмауша жетіштірілі. Бұл станокларда ішлерге бик жеңіл енді. Программаны язасың, қосып жібересің келіп, өзі ішлеп бере, мүдір вақыттан соң детальны уже әзірні аласың. Әгер мұңаршы қой бір запас чеслер һәм гидроцилиндрлар шетелден қайтарылған болса, бүгін барысыдан өзімізде бар. Күзгі шешу олдынан тракторлар һәм шешу комплекслары Монголия, Әрменстан, Қазақстанға да жіберілі. Бұл атнаған ауыл құшалығы тармағына бәйлі оңлықлар шулар еді. Мен Динан Ишмеддинова сіздің білән келесі атнаға қадар сау болашам. 26 августта Қозанда Пішен базары фестивалі өтті. Оның қысаларында Fashion Татар милли стиль акциясы ұйыштырыла. Әлігі оңайдан Татар информ мәғлумат агентлығында матбуғат конференциясы ұзды. Шораның мақсаты милли заманша костюмларны популярлаштыру. Акцияны Пішен базары фестивалі білән миллиард Татар проект ұйыштыра. Әйінді фестивальға милли киімнерден келушілер Шихабеддин Мәржани хейкәлі янында фотоғатшы ала. Иң матур киінушілеріні бүләклер көтә. Шунда ук Татар Барби белән Татар кыны өчен дә махсус номинация каралган. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез.
Казанда Болгарда уздырыла торган Бөтен Россия мөселман яшьләре форумы ачылды. Җыен мөселманнар арасында хәйрия эшчәнлегенә багышлап уздырыла. Анда 100дән артык идеядан иң яхшылары сайлап алына. Форум 2023 елның 16-23 августында шәһри Болгарда палаткалы шәһәрчек форматында уза. Төп тема мөселманнар арасында хәйрия эшчәнлеге. Форум эшендә 18дән 30 яшькә кадәр 100дән артык мөселман катнаша. У нас сейчас 101 участник, это 47 мужчин и 54 девушки. Бездә хәзер 101 катнашучы, 47 ир-ат һәм 54 хатын-кыз. Бу форумга бик актив яшьләр җыела. Аларның барлык проектлары да халыкка юнәлтелгән. Атна буе без проектлар әзерләп, аларны яклыйбыз, ә ахырда оештыручылар иң яхшысын билгели һәм бу проектны тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Форумның төп максаты яшьләрнең башлангычларына үсәргә мөмкинлек бирүче мөхит тудыру, мөселман яшьләренә тормышта үз-үзен табарга ярдәм итү, рухи дөньяны байыту. Мөселман яшьләре иҗади һәм гамәли чаралар аша үзләре уйлап тапкан яңа социаль проектларны тормышка ашырырга өйрәнә ала. Бу системада, бу форумда беренче тапкыр һәм мине бик нык шатландыра мондагы егетләр, мондагы кызлар, чөнки бөтен кеше ислам динендә һәм бөтен кеше шундый бик актив. Чыннан да ниндидер проектларга лаеклы, алар катнашырга әзер, алар катнашалар, алар әзерләнәләр, алар чыннан да теге бик нык әзерләнделәр. Безнең чатларда анда инде бер айдан күбрәк инде аны кешеләр язалар, әзерләнәләр. Менә шуңа күрә ниндидер шатлану бар. Чөнки менә безнең өммәтебездә шундый зур проектлар, шундый актив яшьләр, алар шактый байтак. Форум Россия өммәте файдасына социаль проектлар булдыру һәм гамәлгә ашыру өчен мөмкинлекләр мәйданчыгы була. Форумда катнашучылар проектны гамәлгә ашыру буенча танылган белгечләрдән мастер-класслар һәм консультацияләр ала. Моннан тыш форум нәтиҗәләре буенча иң яхшы проектлар сайланып алына. Самые великие начинания, которые совершили в истории ислама люди, это была молодежь. Нәкъ менә яшьләр ислам тарихында иң биек башлангычлар белән чыккан. Сез форумда күп эшләрсез, үз проектларыгызны тәкъдим итәрсез, аларны якларсыз. Шушы эш дәвамында сез үзегезнең изге ниятләр белән проектларыгызны булдырырга тиешлеген онытмагыз. Сез барлык кешеләргә дә ярдәм итәргә тиеш. Форумда проектларны камилләштерәчәкләр һәм федераль грантлар конкурсында катнашырлык дәрәҗәгә җиткерәләр. Форум программасында шулай ук дини юнәлештә белем өстәү, фәнни танып белү өчен лекцияләр, тренинглар, мастер-класслар һәм практикалар каралган. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Август муллык айы. Шулай ук август бәйрәмнәргә дә бай ай. Был алмаспасы халкыбызның борынгыдан килгән бәйрәмнәре. Был айыртыр бакчаларда алмалар өлгерер чак җитте. Саба районы умартачлары белән безнең хәбәрчебез дә аралашып кайтты. Мин хәзерге вакытта умарталарны кышка җыю белән шөгыльләнәм. Менә быел әле үрчем күп, иртәрәк тә җыярга. Саба җәмгыятенең Мишән бүлекчәсендә 150 баш умарта бар. Умартачы Алмаз Тәҗетдинов, аның ярдәмчесе Фаил Таҗиев. Эш 11 ел элек 80 умарта белән башланып китә. Алмаз әфәнде ояларны үзе ясап, аның санын тагын да арттыра. Урман хуҗалыгында эшләгәндә Ильяс дигән директор мине чакырып китерде дәген. Әйдә ди Алмаз абый, пасека ашабыз, кайтмыйсыңмы диде. Мин озак уйламадым. Минем яраткан шөгыль, яраткан эшем ул. Минем быел 31-нче елым корт белән шөгыльләнгәнемә. Биредә бал кортларының карника белән карпатка төрләре үрчетелә. Аларның төп өстенлеге тыныч холыклы булуда. Бал кортлары гаҗәеп җанияләре. Аларга карап нинди һава торышы булачагын да белеп була. Иртән уядан чыкмасалар, яңгыр я давыл көтергә. Кояшлы көн булганда бу хезмәт ияләре уңыш җыеп алырга ашыга. Элекеге бабайлар способы белән эшлибез. Яңалыклар юк бездә. Газда тора җылы суыбыз, шуны пычакны җылытып алабыз дагын, шуның белән эшлибез без. Бал кортының балыгына түгел, чагуы да файдалы. Мондый дәва ысулы апитерапия дип атала. Иң мөһиме кардиологик, неврологик чирләргә шифасы бар. Ревматизм, тире авырулары да корт агуы белән яхшы дәвалана. Апитерапия буенча әлеге умартачылыкта да эш алып барыла. Басик ортасына үзебез өчен генә апидомик ясап куйдык. Аста безнең 4 уя утыра, бу якта 2.
теге якта икәү. Жылы һәм уңай башланган җәйне салкынча һава торышы алыштыру, аннары башланган эсселәр умартачылыкка сизелерлек зыян сала. Быел бал чыгышы узган ел белән чагыштырганда азрак. Хәзерге вакытта табигатьтә табыш әйбәт, бал кыртларына эш бар. Басу кырда агрохимик препаратлар белән эшкәртү булганда хуҗалык җитәкчеләре үзләре телефон аша кисәтү ясый. Быелгысы елдайны андай район буенча андай үлемнәр бал кыртлары арасында андай официаль рәвештә теркәлмәде. Ул нәрсә ике арада булган элемтәнең файдасы бар дип без күрәбез. Умартачы иң борынгы һөнәрләрнең берсе. Алмаз әфәнде дә умартачылар нәселеннән, бабасының коралларыннан музейда булдырган. Бу экспонатлар якынча 1930 елларга карый. Бабайның атасы Таҗетдин кырт асраган. Элек без бәләкәй вакытта умарталар да күбие, инструментлар да күбие. Җәйнең һәр аеның үз исеме бар. Июнь чәчәк, июль җиләк, август алма һәм бал ае. Быелгы августтан да бал исе килә. Ә бу тырыш бал кыртлары һәм умартачыларның хезмәт җимеше. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Алмаз пасында, ягъни 19 августта көн аяз һәм кояшлы булса, кыш салкын килер. Ә болытлы, яңгырлы көн көзнең елак булачагы турында сөйли. Әлеге көнгә туры китереп, Кама-Тамагы районындагы Алмаз пасы бәйрәме турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Татарстан Милли музее хезмәткәре Данис Хисмәтуллин сөйләр. Сүз журналист Миңназым Сәфәровка. Хәерле көн, Данис әфәнде. Хәерле көн, исәнмесез. Әлеге алма спасы ни өчен Красновидово авылында үткәрелә дип дигән сорау урынсызрак булыр, чөнки әлеге авыл Кама белән Идел урнашкан иң матур җирдә урнашкан, андый матур урыннар сирәктер. Шулай да бүген телевизор караучыларга нинди бәйрәм икәнлеген исләренә төшерик әле алма спасының. Алма спасы әлбәттә ул православие динендәге кешеләрнең дини бәйрәмнәре, ул соңгы араларда шундый фольклор бәйрәменә әйләнеп бара. Әлбәттә, дини бәйрәмне онытмыйча, аның гореф-гадәтләрен саклап, алга таба шулай алып барабыз. Быел бәйрәмнең үзенчәлекләре нинди, бармы? Үзенчәлекләре бар. Әлбәттә, ул безнең музей площадкасында, музей мәйданчыгында булачак төрле остаханәләр, чәй өстәле, әлбәттә, алмасыз алма белән алмасыз булмый, алма бәлешләре, алма пироглары дисәк дөрес булыр инде. Шулай ук бал булачак, тәм-томнар күп булачак. Һәм инде әлбәттә төрле остаханәләр, ул да булса, мәсәлән, шул ук печәннән төрле фигуркалар ясаячаклар, һәм балалар өчен дә, олылар өчен дә кызыклы чаралар каралган. Белүемчә, Красновидово авылында Максим Горькийның бердән-бер музее урнашкан икән дә беләбез әлеме? Авылда. Димәк, монда килгән кешеләр бу музейда карап китәргә мөмкинлеге бар дигән сүз. Әлбәттә, шул музей мәйданчыгында бөтен чаралар оештырылачак Милли музей тарафыннан. Һәм шулай ук әйтеп үтәсем килә, быел ачачаклар мемориаль тактаны Пешковка инде, Алексей Пешков, ягъни Максим Горькийга сәгать 11-дә булачагынсы. Барыга теләк белдергән кешеләргә ничек барып була, ничек катнашып була әлеге фестивальдә? Катнашып була, ул да булса Милли музей сайтына кирип, барлык мәгълүмат та урнаштырылган, номер буенча шылтыратып та белешә аласыз. Инде үз машиналарында килүчеләр өчен әлбәттә шулай ук чаралар оештырыла. Шуңа күрә килегез, көтеп калабыз барыгызны. Әлеге фестивальгә килгән кешеләрне тагын нинди күңелле чаралар көтә? Музей ишек алдында ул безнең башланып китсә сәгать 11-дән 3-кә кадәр булачак. Инде Венец дигән җирдә, шундый табигатьнең иң матур кочагында сәгать 1-дән кичке сәгать 6-га кадәр булачак концерт программасы. Беренчедән ул фольклор коллективлары булачак. Инде аннары безнең бик танылган артистлар булачак, ул да булса Закирия коллективы һәм Живаго. Алмаз пасын җәйдән көзгә күчү чоры дип аталаймы? Менә шушы фестивальдә катнашып, җәйдән бергәләп көзгә күчү чорында катнашучыларны тагын бер мәртәбә чакырсагыз иде. Әлбәттә, барыгызны да 19 август көнне иртәнге сәгать 11-дән кичке сәгать 6-га кадәр көтеп калабыз Красновидово авылында. Һәм инде яхшы кәеф, баш киемен һәм әлбәттә аз гына су алсагыз бик яхшы булачак. Көтеп калабыз барыгызны. Рәхмәт бик зур, исәнлектә күрешик.
Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Бүген студияга кунакка Галиәскәр Камал театры артисты Алмаз Сабирҗанов килүе көтелә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме. Бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.